Башкортостан сиген үтү менен, тауып үскән ергә жетү менен, нур тугандай була күңелгә, яр тугандай була күңелдә. Яшел бәрхәт төсле еркәйгенәм, кызлар кулы төсле елкәйгенәм, иркәләй бит талган күземде, иркәләй бит арыган йөземде. Йөгереп сыгыу менән кайындарым, онытылды барлык кайгыларым. Күрү менән күген уралдың, күзләремә яшьтәр уралды. Уйнаклашып саба ана тайдар, уйга килә яугир олатайдар. Илен улар тиккә һөймәгән, илем тиеп тиккә көймәгән. Башкортостан, безнең Бөркетстан, иркен курсып күпме бөркет ускан. Башкортостан, йөрәк кагышың, йөрһенмәһәм төшһен каргышың. Һинһез күңелем калай яшәһен, һинһез зиһенем калай яшнәһен. Башка йөрдә ашым йигелмәс, башка йөргә башым игелмәс. Башкортостан сиген үтү менән, тауып үскән ергә етү менән, нур тулгандай була күңелгә, йыр тулгандай була күңелдә. Юк, кирәкмәй миңа вактарың, ары торһын җәннәт ошмактарың. Башкортостан, тауган төягем, һиндә ятһын, ятһа һөягем. Кадерле достар, байрам менән, республика көне менән